Фәтхи Бурнаш benim якташ. Ул безнең Янәшәдәге Бикшик авылында туган. Хәтта шул авылда туып үскән Нәкип Каштанның әйтүенә караганда, мин аңа әни ягыннан хәтта туганлык җепләре белән дә бәйләнгәнмен имеш. Хәер, бу табигый да, чөнки муллалар алар революциягә кадәр бер-берсе белән кыдалашырга яраткан, бер-берсенә кыз биреп, кыз алып яшәгәннәр. Монысы инде минем тарафтан тикшерелмәгән, биекләрнең туганнары, дуслары күбәя, бигрәк тә үзләре белгәч, шуңа күрә бу бик мөһим нәрсәдер дип уйламыйм. Мин балачактан Фәтхи Бурнаш турында ишетеп үстем. Аның иҗатын күпмедер өйрәндем ул вакытта, мөмкинлек булган кадәр инде. Фәтхи Бурнаш әлбәттә безнең әдәбиятта бик тирән ис калдырган шәхесләрнең берсе. Ул бик иртә яза башлый. Хикмәт шунда, ул бик яшьли, үсмер вакытта ук Казанга күчеп килә. Чөнки аларның гаиләсе күченә, аның әтисе Закир хәзрәт монда муллалар арасында ярышта җиңеп чыгып, бер мәхәлләнең имам хатибы итеп билгеләнә. Һәм Фәтхи Бурнаш Мөхәммәдия мәдрәсәсендә укый, атаклы Мөхәммәдия мәдрәсәсендә. Анда әдәби мөхит бик көчле була. Аның инде без хәзергечә әйтсәк ректорын, ул мәдрәсәнең хуҗасын беләбез, Галимҗан Барыйди, үзе дә әдәби иҗатка ят булмаган кеше. Шуңа күрә аның менә бик иртә әдәбиятка тартылуы ул шулай ук табигый. Бик яшьли шигырьләр яза башлый, ләкин ул таныла иң башта драматург буларак, революциягә кадәр үк. Мәгълүм булганча, драматургиянең тамырлары аның шигъриятта бит шулай ук. Шекспирлар, Лопе де Вега, Кальдероннар менә Көнбатышның бик драматурглары, урта гасырларда яшәгәннәр инде алар. Алар пьесаларын шигырь белән язганнар. Һәм Фәтхи Бурнаш да шушы юлдан китә. Аның бик күп пьесалары шигырь белән язылган. Әлбәттә, ул менә хәзер безнең халык инде аңардан бизеп бара, ләкин менә һәм шигърият ягыннан, һәм драматик сәнгать ягыннан ул әсәрләрне бүген дә өйрәнеп була дип уйлыйм. Фәтхи Бурнашның бу әсәрләре бүген дә әдәби кыйммәткә ия. Аның менә революциягә кадәр шул язылган язмыш, менә 15-нче ел, 16-нчы ел, Сукбай һәм атаклы Таһир Зөһрәсе 17-18 елларда языла. Ул менә дөресен әйткәндә, теге шул борынгы шагыйрьләр кебек, ниндидер теге менә ханнар, мирзалар, Әл-Хөсәйн мирза дигән аның әсәре бар. Тормышыннан алып, ниндидер бер экзотик буяулар белән югары стильдә язылган, югары үслептә, һәм аны революцияннан соң гаепләгәннәр дә ханнар, сарайлар шагыйре дип. Яшь йөрәкләр, атаклы яшь йөрәкләр, хәзер дә куела ул инде 19-нчы елда язылган, ялгышмасам, һәм анда идеологик мотивлар бар инде, менә ул теге сәяси, беренче бөтен дөнья сугышына, империалистик сугыш дигән ниндидер бер тамга сугылган бит, һәм ул дөрес тә аңа каршы чыгулар, ләкин аның кыйммәте, бу әсәрнең кыйммәте менә шушы безнең якта яшәгән татарларның этнографиясе, гореф-гадәтләре, андагы теге арчы егетләре дигән, андагы туйларның күренешләре, авылак өйләр, ул хәзер дә нык тәэсир ясый үзебезнең тарихыбыз белән, үзебезнең тамырларыбыз белән кызыксынган кешеләргә. Әлбәттә, Фәтхи Бурнашның тагын бер үзенчәлеген, безнең әдәбият өчен кадерле үзенчәлеген искә төшереп китәсем килә. Революцияннан соң менә Тукайны, Габдулла Тукайны, безнең бөек шагыйребезне, вак, буржуа шагыйрь дигән гаепләүләрдән ул иң беренче булып аны якларга алгы рәткә чыгып баса. Һәм хәтта әле Галимҗан Ибраһимовның 13-нче елда чыккан татар шагыйрьләре әсәрендә Тукайга каршы кыек сүзләргә дә каршы үзенең мөнәсәбәтен белдергән заманында ук, һәм шуның аркасында аларның Галимҗан Ибраһимов белән мөнәсәбәтләре дә киеренке була. Мәсәлән, 21-нче елда булса кирәк, Тукай шигырьләрендә иҗтимагый аһәңнәр дигән атаклы мәкаләсен яза. Галимҗан Ибраһимов аңа җавап бирергә мәҗбүр була һәм үзенең һаман элекке карашта калуын сөйли. Тәрҗемә өлкәсендә дә Фәтхи Бурнаш бик бирелеп, ныклап эшли. Менә хусусан аның Пушкинның Евгений Онегин шигъри романын татар теленә тәрҗемә иткәне беләбез. Һәм ул латин
шрифты белән басылган аның нескәсе миндә бар иде. Мин аны Альбер хәзрәт Кырганов аша аларның музейына тапшырган идем. Фәтхи Бурнашның аның музее бар нәнигенә ниде Бикшик авылында. Ләкин теге менә бу идеологик басым ул инде ул басымнан беркем дә ул вакытта читтә кала алмаган. Шуңа күрә әлбәттә Фәтхи Бурнаш та менә шушы теге ханнар, мырзалар тормышыннан язуыннан туктап, ниндер теге колхоз төзеше турында да теге Ялгыз Ярулла дигән әсәрләр аның бар. Шул темага кирип китеп, ул әлбәттә талантын ваклый башлый. Ләкин барыбер үзенең сүзен турдан-туры әйтә торган кеше буларак һәм әдәбиятны саф килеш саклау өчен көчен, кудрәтен куйган шәхес буларак ул безгә әле дә кадерле. Аның бит үлеме дә шушы хылкы фигыленнән килә. Аны 40-нчы елны хөкем иткәч, әле аңа теге иң югары җәзаны бирмиләр. 10 елга хөкем итәләр. Һәм ул 42-нчы елда сугыш башлангач, Самарада менә бу сугышның башлану сәбәпләрен үзенең бер сирдәшенә сөйли, сирдәше әлбәттә сатлык булып чыга һәм аны барып әйтә дә 42-нчы елны аны хөкем итеп атып үтерәләр. Бик аянычлы язмыш, ләкин без аны онытырга тиеш түгел, чөнки Фәтхи Бурнаш безнең әдәбиятның лаеклы бер вәкиле.